Мөслимдәге Җәмигъ мәчетендә оештырылган ялларга 27 малай, мәдрәсәгә 25 кыз бала йөргән. Киләчәктә ислам дине кануннарын үтәп яшәүче, гыйлемле һәм тәүфыйклы балалар тәрбияләүдә мондый ялларның файдасы зур булуын искәртә хәзрәтләр. Безнең инде менә шу кышкы ялдагы булган дәресләр инде әлбәттә ки безнең диния нәзарәтеннән программалар куелган. Үзенең китаплары бар. Нинди рәвештә менә бу әхлакый ялларны уздырырга, нинди дәресләргә әһәмият бирергә. Инде әлбәттә ки без аларны күз алда тотып, аларны кулланып, әлхәмдүлиллә уздырдык. Әмма инде Җәмигъ мәчетендә без күбрәк басым ясадык тәфсир мәсьәләләренә. Авылларда инде безнең тематикасы иде әти-әнигә карата әдәп әхлак. Әти-әнигә карата хөрмәт. Мәләтамак авылыннан Әхмәт Мәүлиев белән Мөслимнән Ринат Харисов әнә каникул көннәрендә Коръән сүрәләрен күбрәк ятлауны максат итеп куйган. Мин Коръәннең бер җүзен, икенче җүзен ятсам. Менә бу ял вакытында. Ял вакытында мин 5 сүрә ятладым. Бу ял вакытында сиңа нәрсәләр ошады, ниләр эшләдегез? Дәресләр үткәрделәр, уеннар уйнадык. Һәм без анда Коръән укыдык, уйнадык, эстафеталарда ярыштык, һәм рәсем ясадык, Коръән вәгазь тыңладык, арабский яздык. Арапча яздык. Балалар Коръән уку, сүрәләр ятлау белән генә шикләнмичә, хәрәкәтле уеннарда, спорт ярышларында катнашканнар, кышкы табигатькә экскурсиягә чыкканнар, сәламәт яшәү нигезләренә, әдәп-әхлакка кагылышлы әңгәмәләр дә балаларның күңелләренә хуш килгән. Бардык тауга, шулай атларга бардык, алар белән анда да Аллаһ рәхмәте яусын, чаннада шуды. Шулай ук Фәрхәт кардәшебез булышты. Һәм дә аерылды быел үзебезнең шәкертләрнең нәҗимадык, инде бөтен кем тели, шуларны алып килделәр. Первый раз пришел в лагерь, было, альхамдулиллах, все хорошо, понравилось, много друзей завел. Район үзәгеннән тыш әхлакый сәламәтләндерү яллары 9 авыл мәчетендә дә оештырылды. Авыл мәхәлләләрендә әхлакый ялларны Буа, Әлмәт, Ярчаллы, Казан мәдрәсәләреннән кайткан 12 шәкерт үткәргән. Ул да Исәйн Буа мәдрәсәсеннән Ирмир хәзрәткә бик зур рәхмәт әйтәсе килгән 5 шәкерт кайтты. 1000 еллык мәдрәсәсеннән Казандагы Ильяс хәзрәткә Аллаһның рәхмәте яусын, аннан безнең 4 шәкерт кайтты. Һәм Ак мәчет мәдрәсәсеннән Чаллыдан шулай һәмдә бер шәкертебез кайтып, менә шу авылларда катнаштылар. Һәм инде шушы авыллардагы булган, һәм менә бу Җәмигъ мәчетендәге булган менә шушы уку укытуларны алып бардылар. Балаларның мәчет әдәпләрен үтәүләренә, тәртипләренә аерым игътибар бирелгән. Тырышлыклары һәм активлыклары өчен балаларга район мөхтәсибенең мактау кагазе һәм кыйммәтле бүләкләре тапшырылды. Аеруча үрнәк һәм тырыш балалар кызыксындыру бүләкләренә лаек булды. Әлфинур Нугманова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.